Катлаулы эпидемиологик вазгыять шартларында халыкка ярдәм буларак оештырылган бу акциядә Магнит сәүдә җәмгыяте 4 бала тәрбияләүче гаиләләргә азык-төлек җыелмасы әзерләгән. 5 май көнне авыл җирлекләре башлыклары үз җирлекләрендә яшәүче гаиләләр өчен кайтарылган махсус пакетларны кабул итеп алды. Бу акция безнең чираттагы, без әле кичә генә акция узды бәхетле сәүдә үзәге ягыннан оештырылган. Безнең республика президенты тарафыннан хупланып шушындай акция. Онда инде безнең 540 кешегә шушындай наборлар, махсус наборлар таратылды. Һәм барлык кешебез безнең ярдәмнәрен алдылар. Монда инде безнең 7 төрле категория кергән, 6 төрле категория кергән. Монда инде аз керемле гаиләләр беренчесе, икенчесе авыр хәлдә калган гаиләләр, шундый безнең учетта тора торган дип әйтик инде. Шулай ук үзләренең үз мәшгульлеге белән шөгыльләнә торган эшмәкәрләр менә шушы безнең эпидемиолог обстановкага эләккән, авыр хәлдә калган эшмәкәрләрдән керде. Безнең махсус кайнар линия инде ул безнең санитар эпидемиолог обстановка начарланганнан бирле эшләп килә. Менә бүгенге көнгә исәпкә алсак, 60-ка якын безнең шалтырату булды инде. Соңгы көннәрне шалтыраталар, әлбәттә кызыксыналар, безгә бу ярдәм тиешме? Бу аз керемле булган пенсионерлар монда исәпкә алынды, шуңа күрә барлык кеше дә кирип җитә алмый. Бары тик аз керемле булган пенсионерлар, аларга ярдәм ителәчәк. Саба районының 15 авыл җирлегендә 4 бала тәрбияләүче 33 гаилә исәпләнә. Һәр бала өчен бер пакет азык-төлек каралган. Саба шәһәр җирлеге буенча шундый 8 гаилә бар. Байлар Сабасыннан Фәридә ханым Шакирова 4 баланы бер ялгызы үстерә. Үзе Саба гимназиясендә каравылчы һәм техник хезмәткәр булып эшли. Хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Шундый ярдәм күрсәткән өчен. Безнең өчен бик зур бүләк инде ул. 4 балага 4 пакет, берәр пакет. Сезнең 4 балагыз бар инде шулай? Әйе. Кемнәр, кызлар, малайлар? Беренчеләре Игезәк, Гүзәл белән Рүзәл 5нче класста укыйлар. Аннан тагын малай белән кызым бар әле. 3 яшьлек кыз белән 8 яшьлек малаем. Тимур белән Зәлия. Бик сөенәчәкләр инде бу күчтәнәчләрне күргәчтән. Барлыгы 132 бала өчен азык-төлек җыелмасы тапшырылды. Җыелмага ярма, макарон, көнбагыш мае, консервы, чәй, шикәр комы, татлы ризыклар керә.